тамчы бәхет кирәк. Менә юлга чыктым әле, шул бәхетемне эзләп. Бик нык тырышсам әгәр, жыя алырмын бәхетне гомер буена кадәр. Тып-тып-тып, олы бәхетне тып-тып-тып, саф мәхәббәтне тып-тып-тып, җаным яртсын эзләп бүген юлга чыктым тормышымның бер тамчысын. Бер тамчы мәхәббәт кирәк. Менә юлга чыктым әле, мәхәббәтемне эзләп. Бик нык тырышсам әгәр, мәхәббәт белән яшәрмен картайганчыга кадәр. Тып-тып-тып, олы бәхетне тып-тып-тып, саф мәхәббәтне тып-тып-тып, җаным яртсын эзләп бүген юлга чыктым тормышымның бер тамчысын. Бер тамчы яктылык кирәк. Менә юлга чыктым әле, шул яктылыкны эзләп. Бик нык тырышсам әгәр, якты булыр үтәр юлым гомер буена кадәр. Тып-тып-тып, олы бәхетне тып-тып-тып, саф мәхәббәтне тып-тып-тып, җаным яртсын эзләп бүген юлга чыктым тормышымның бер тамчысын. Олы бәхетне тып-тып-тып, саф мәхәббәтне тып-тып-тып, җаным яртсын эзләп бүген юлга чыктым тормышымның бер тамчысын. Тормышымның бер тамчысын.